Танылған балалар кино журналындағыша исәнмісіз малайлар һәм қызлар һәм сезнең әти-әниләрегез дип исәнләшәсе килә. Әти-әниләрнең иң борчыган соравы ул әлбәттә балаларының сәламәт булуы, аларның тук булуы. Шуңа күрә бүген мәктәп укучыларының рационын бергәләп тикшерербез. Тук тормышыбызда балалар ризыкның кадерен беләме? Мәктәптәге ризыктан канәгатьме? Дөрес туклану серләре белән кунакларыбыз уртаклашыр. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Кинәләр турында да онытмыйбыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Бүгенге көндә мәктәп укучысы ничек туклана, аның рационы ничек төзелә? Бу махсус стандартлар белән эшләнә һәр бер мәктәп үзе хәл итәме? Шул хакта җавап алырга әлбәттә чиратта. Симон әфәнде, бәлки сез җавап бирерсез. Бүгенге көндә Мәгариф һәм фән министрлыгы, сәламәтлек министрлыгы белән берлектә 2 атналык меню әзерләде. Ул меню 45 муниципаль берәмлеккә дә җибәрелде. Менә мәктәпләр шушы меню кысаларыннан чыгып, балаларга ризыклар әзерлиләр. Үзләрендәме? Анысы икенче мәсьәлә. Бүгенге көндә ул әзерләү 3 типка бүленә. Беренче тип, әгәр дә мәктәпләр үзләрендә әзерләсәләр. Бу бүгенге көндә 1311 мәктәпне тәшкил итә. Алар үзләрендә әзерлиләр. 225 мәктәпкә ярым фабрикатлар китерелә. Алары ярым фабрикатларны әзерләп, балаларны тукландыралар. Һәм икенче тип, анысы мәктәпләрдә буфет булдырылу, я булмаса әйтик, әзер ризыкны тәкъдим итү. Рәхим апа, амна бу тип ничегрәк сайлана һәм сезнең мәктәп нинди тип буенча эшли? Бу, беләсезме, бу һәрбер мәктәпнең бинасына карап, аның мөмкинлегеннән чыгып, менә мондый ашату каралган. Безнең үзебезнең ланч дип атала инде. Без әзер ризык алабыз һәм менә балаларга тәкъдим иткәндә монда менюның мин төрлелегенә һәр көнне хәйран калам. Чөнки чынлап та туклану департаменты тарафыннан да менә әйтеп узганча Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан да, хөкүмәтебез тарафыннан да балаларның туклануына бик зур игътибар бирелә. Ул файдалы да, туклыклы да, балалар ярата торганда булсын. Һәм чынлап та мин моны бүгенге көндә тулысынча гамәлгә ашырыла дип атар иде. Бу сезнең мәктәптә генәме, әллә исә гомумән безнең республикада башлар? Гомумән безнең республикада әйтеп узганча үзләре пешергән мәктәпләр бар, шушы әзер ризыклар белән эш иткән мәктәпләр бар, ләкин туклануга һәм аның төрле булуына бик зур игътибар бирелә. Әмма бер мәсьәлә бар, әти-әниләр менә бу ризыкны, алып килгән ризыкны балалар ашамый дип әйтәләр, чөнки ул өстәлдә булганда инде салкын килеш бирелә һәм башкасы. Шуңа күрә мәктәпләргә ата-аналар контроле дигән комиссия кертелә. Менә бүген генә әле бер әни белән сөйләшеп тордык. Әни баласы шулай беренче сыйныфта укый икән, һәм ул карап торды. Иң башта ул үзе ашап ризыкның сыйфатын тикшерде, һәм инде аны журналга язып куйды. Аннан соң инде балаларның ашаганына карап торды, һәм үз малае нәкъ шушы тәнәфестә ашый торган булган икән. Ул карап торды. Менә кайбер бала чиз тартып куя. Бердә берәйбер калдырмыйча, әйме? Менә аның баласы ул әйтә, менә ул өйдә дә мин аны ашата алмыйм. Менә монда да күрегез инде. Бу мәсьәләгә тирәнрәк төшенгәнче бер соравга җавап аласы килә минем шушы ук мәлдә хәләллек буенча. Безнең республикада иң җитди сорауларның берседер. Бүгенге көндә безнең барлык мәктәпләрдә хәләл ризыкмы, әллә һәрбер мәктәп үзе җавап бирәме? Департамент безгә әйткәнчә, ул ит продукциясе белән хәләл сертификаты нигезендә эш итә. Менә безнең үзебезнең татар гимназиясе булгач, мин үземдә игътибар итәм. Безгә сосискалар хәләл дип язылган, анда пилмәннәр хәләл дип языла. Аннан соң бик күп балыкны бер төслегенә әйтеп бирмиләр, бик ныклап төрләндерәләр. Анда нинди генә балык, анда яшелчәләр астында сыр белән, анда инде төрләре бик күп. Шуңа күрә менә мин монда инде курыкмыйча әйтә алам. Инде менә гарнирлар булганда, анда мин әйтә алмыйм, чөнки сезме? Ул биттеге бик нечкәләсәң, шул ук итне кискәндә төрле пычаклар куллануы да булырга мөмкин. Менә мондый нечкәлекләргә мин үзем инде төгәл җавап бирә алмыйм. Шуңа күрә менә әти-әниләр алдында чыгыш ясаганда да менә моны тәфсилләп сөйләп бирәм аларга. Шулпан ханым, сезнең үзегезнең балалар мәктәптә укый дип беләбез. Менә сез табиб буларак, ул рационны тикшергәнегез бармы? Ул менә сезнең табиб буларак сезнең таләпләргә туры киләме? Һәм баланың рационы нәрсәдән гыйбарәт булырга тиеш гомумән?
Дөрес туклану белгәнебезчә бит инде ул баланы физик һәм рухи яктан ныгыта, интеллектуаль үсешен яхшырта. Бала күп вакытын мәктәптә уздырганлыктан, мәктәпнең ризыгы ул бар яктан да камил булырга тиеш дип әйтәбез инде без. Баланың рационында бу аксым булырга тиеш, ит, балык, иремчек һәм шулай ук җиләк-җимешләр булырга тиеш. Балаларга килгәндә, менә әйтеп үткәнчә, инде бу гаиләдән килә. Әгәр дә бала гаиләдә дөрес тукланырга ияләнгән икән һәм шушы тәмле кыздырылган ризыкларга ияләнмәгән икән, ул мәктәп ризыгын ашаячак. Ничек соң ул дөрес тукларга ияләнергән икән? Бала гомумән көнгә ничә тапкыр ризыкланырга тиеш? Аның бармындыр ризык куллану вакыты айырмасы? Бу сорауга җавап бирә аласыз икән? Балаларның дөрес туклануының берничә принцип бар. Беренчесе ул ризык кабул итүнең регуляр булу кирәк. Ул 3 тапкыр ашау. Беренчесе ул иртәнге аш, төшке аш һәм кичке аш. Һәм 2 тамак ялгау. Нәтиҗәдә организмны бу физиологик процесслары ул үтәлә һәм ризык яхшы эшкәртелә организмга. Иртәнге ашка айрым игътибар бирергә кирәк. Ул рационны 25% тәшкил итә. Йокы алдыннан ашарга ярамый 2-3 сәгать кирәк. Икенче принцип ул баланслы һәм төрле ризык булырга тиеш. Әйткәнчә инде аксым, май һәм углеводлар күләме адекват булырга тиеш. Кагыйдә буларак бу 1-4 соотношениесе һәм аксым ул төзелеш материалы, ул организмны аминокислот белән байыта, иммунитет системасын катнаша анда. Майлар ул баш мие эшчәнлеге өчен кирәк. Углеводлар энергия бирә. Мөһим роль ул клетчатка рационда булырга тиеш. Алар организмдан токсин чыгаралар һәм кишечникның микробиотасын яхшырта. Өченче принцип ул ризыкның энергетика кыйммәте баланың потребностьларга туры килергә тиеш. Ул основной показатель ничек төп күрсәткечсез ин масса тела, физическое развитие. Менә без үскәндә безне бер кешедә ничектер әти дә, әни дә, әби дә, бабай да көчләп ашатмыйлар иде. Ашыйсың килми икән, ярар бар, аннан ашыйсың килгәч әйтерсең. Айдар, синең дә шулай булгандыр бит инде. Хәзер без инде, мин үзем дә әни һәм шуны төгәл әйтә алам, хәзер бала ашыйсы киләме, ашыйсы килми, мин аны һәр вакыт ашатырга тырышам. Менә нәрсә үзгәрде микән? Менә әле баксаң, мәктәпләр әйтеп китте, таифлар әйтеп китте, мен инде шуның ортасында булырга тиешмендер инде шулай булса. Шулай. Ләкин менә без махсус проект хәзер менә Яңа гасыр телевидениесына бара, ул мәктәпләр белән бәйле проект, һәм мин берничә мәктәпне йөреп чыктым, карап чыктым. Әлбәттә инде ашханәгә кердеңме? Кунакка килгәч, бу төшерү төркеме кунакка килү була бит инде. Әлбәттә инде директор башта ук әйтеп куя. Сез борчылмагыз, безнең төшке дә аш булачак, кичкә кадәр калсагыз, кичкә аш та булачак. Рәхим итегез. Һәм минем өчен нинди нәтиҗә ясадым мин? Чыннан да, әгәр дә ашханәдә, ягъни мөмкинлекләре булган мәктәпләрдә, чыннан да ашхана шартларында үзеннән продукция ясау мөмкинлеге бар икән, чыннан да искиткеч тәмле. Ул әлбәттә яңа гына пешкән. Аппетитны уята торган шундый исләр бөтен коридорга тарала тәнәфес вакытында. Син әлбәттә инде шуны туктатып тизрәк ашарга омтыласың. Әмма кайбер мәктәпләрдә чыннан да менә бу кайтартылган ризык, ул ни белән аерыла? Ул барыбер полуфабрикат. Ул барыбер аш. Ул аш булса да, ул барыбер менә бу ярым фабрикат дип әйтәбез. Ул шуңа ошаган, аның тәме дә хәтта. Мин шуңа күрә директорга сорау бирәм. Бу ризык кайдан? Менә туклану комбината. Ул инде, балаларның ашаганын да карап торганда, күбесе калдырып китә. Бу бер. Менә синең сорауыңа җавап биргәндә, чыннан да бала ашсы килә, ашасын. Килми ашамасын. Менә мондый кагыйдә булса, һәм су эчү ягыннан да 5 литр суны ул бала ничек эчеп бетергә тиеш, ул бөерләр ни дәрәҗәдә эшләргә тиеш. Бу сорау булырга мөмкин. Бу икенчедән. Ә инде өченчедән, чыннан да гаиләнең яшәү дәрәҗәсенә карарга кирәк. Менә без әйтәбез, мәктәптә ул бушлай туклана, кайбер гаиләләргә шул льготалар, ташламалар бар. Ләкин менә сез уйлап карагыз,
теге bütün табиблар һәм диетологлар нәрсә әйтә? Без атнага кимендә бер тапкыр балык ашарга тиешбез. Һәм ул балык нинди булырга тиеш? Диңгез балыгы. Диңгез балыгы булырга тиеш. Диңгез балыгының бәясе бер штугы бүген көндә 1000 сумга җитә. Менә ни өчен мин буларның барысына сөйлим? Чөнки туклану дәрәҗәсе ул гаиләнең никадәр материаль яктан югары дәрәҗәдә булуына карарга тиешбез без. Һәм шуңа ул бәйле дә. Әгәр дә ул чикләвек ашалырга тиеш атнага беренче тапкыр. Яшелчә җиләк җимеш 500 грамм. Без аны әйтеп китәбез балык. Әмма шул минем балачакка кайтсак, без кыш көне кыярда ашамадык, помидорда ашамадык. Диңгез балыгы турында әйтмим дә инде. Нормаль кеше булып үсте. Экология башка төрле. Һәм хәрәкәт тә башка төрле. Бүгенге көндә хәрәкәт юк дәрәҗәсендә. Ул мәктәп балаларын карасаң, алар физкультурада, мәсәлән, без аерым без тапшыру бар безнең физкультурага багышланган. Мин интервью алыр өчен, беләсезме, күп эзләдем, тыны бетмәгән баланы. Күпме эзләдең, менә моны әйтмичә рекламадан соң белербез. Бүгінгі мәктәп баласы ничек тукланырга тиеш? Әлеге тиешне барысы да белә кебек, ләкин реалны карасак, һәр вакытта да нидер җитми, нидер дөрес түгел. Менә Айдар әфәнде дә инде берникадәр экскурсия ясаган мәктәпләргә һәм ситуацияның моның кадәр идеаль түгел икәнлеген ачыклаган. Нәрсә җитми? Нәрсә җитми? Беләсезме, нәрсә җитми? Беренчедән, нәрсә чамадан тыш артык дип әйтим. Бу ата-аналарның игътибары. Чөнки менә бу ата-аналар комитеты бар, интервью алдым. Шул ук ни җитәкчедән дигәндә шушы ата-аналар комитетыннан без киләбез. Менә шул ук вакытта менә 200, анда күпмедер бала, 100 бала булсын ди. Шул ук вакытта аларның барсында кайнар ризык булырга тиеш. Парланып, теге мотор итеп торырга тиешләр bütün өстәлләр. Мен әйтәм, бу дөрес түгел сезнең өегездә. Шулаймы? Анысы бәхәскә кирде. Җыелышында беренче сорау булып, бәхәскә кирде. Сезнең мәктәптәме пешерәләр, мәктәптә түгелме дигән сорау иң беренче булып яңгырый. Ничә җыелышта бу бик зур проблема, беләсезме? Чөнки әгәр дә ул бала өйдә ашый алмый икән тиешле дәрәҗәдә, аның яшелчә, җиләк җимеш, шул ук балык яңадан, кызыл ит дип әйтәбез инде медицина термины белән, шулай бит. Ул әгәр дә ашамый икән, мөмкинлек юк икән, акча гына мөмкинлек юк икән. Ул мәктәпкә килеп, әлбәттә кырып себереп аша бетерә. Аша бетерергә тиеш. Әгәр дә аның аппетиты бар икән. Аппетит кайчан була? Ул очракта физик хәрәкәт, дөрес тәрбияләнгән булса, дөрес йокы режимы, туклану режимы, бигрәк тә менә шушы яшүсмерлек чорына җиткәндә бу бик әһәмиятле әйбер. Шуңа күрә булар бер-берсеннән бәйле. Ну, 1-2 сәгать эзләргә туры килде, bütün мәктәп буйлап, беләсезме? Өлкән сыйныфтагы яшьләр турында сүз бар. Өлкән, урта һәм өлкән. Чөнки миңа кирәк иде төп менә бу мәгълүмат, бала үзеннән чыгып шулай яратып физик тәрбия белән шөгыльләнәме, яисә аның башына тиеп, укытучы җигертәме аны, шулаймы? Ләкин андый балалар бик аз. Һәм алар шунда ук без табиблар әйтергә, теге куәтләргә яки инкар итәргә мөмкин. Ни дәрәҗәдә бүгенге 11-нче сыйныф балалары, мәктәпне бетерүче балалар ни кадәр процент буенча алар сау сәламәт. 100% сәламәт бала ул юк. Һәм монда инде без теге авыз тутырып туклану, менә шулай ашагыз, булай ашагыз, шу хәтле углевод, аксым дип әйтеп утырып, ул тамашачыларын аңламый. Без аны теге тәҗрибәдән беләм мин. Менә шул кадәр сиңа углевод аша, 30% сиңа менә шуны аша. Берәү дә беренчедән санап тормый. Икенчедән әлбәттә монда бит әле баланс. Мәктәптә күп машы, өйдә күп машы, моны да укытучы белән әтияни уртак сөйләшмиләр уртага салып. Әмма тагын бер ягы бар. Бала бит әле ярата, менә шушы тиешле ризыктан тыш каядыр киоскка чабып, шул сухарыен аламы, нидер чипсын аламы, әйме тиз генә теге һәрбер бала ярата торган шундый снекларны ала да, аш казан тутырып куя да, һәм әлбәттә инде тиешлесен дә уларның үзләштерми, ашысы килми. Бу бит инде юк, бу бит ашама дигән сүз түгел. Әтияни дөрес итеп аңлатса, бу снеклардан яисә башка шундый теге газлы сулардан бөтенләй баш тарту ул мөмкин түгел. Чөнки ул аны киресенчә йөгереп аны эзләячәк. Ул тәрбия эше. Бу тәрбия эше һәм ашауда да тәрбия эше. Сызыклысы килә бүгенге тапшыруда. Миңа калса бүген ашау культурасы ул түбән дәрәҗәдә. Менә шул ук безнең буны алсак, безне әби-бабайлар, әти-әниләр ничек үстерде? Ипине уң кул белән ашарга кирәк, ипине ташларга ярамый. Шуңа күрә без аны бүген дә киптерәбез.
аннары соң аша бетергә кирәк, фәлән фәсмәдә. Әмма бүгенге балалар, алар шуның кадәр ирке, алар аша бетерү дигәнне белми. Алар ипине тоталар, ыргытырга да мөмкиннәр хәтта. Менә сезнең мәктәптә андый хәлләр күзәтеләме, юкмы? Менә мин әйтәсем килә, чынлап та ризыкка карата ихтирам, менә элеккедән килгәнәйме, әби бабайларыбыз ризыкның кадерен белгәннәр. Дин белән катнаш. Хәзер кызганычка каршы дип әйтимме соң инде, Аллага шөкер, балалар муллыкта яши. Балалар юклыкның нәрсә икәнен белми, ләкин сез әйткәнчә төрле гаиләләр бар. Һәм менә андый гаиләләрдәге балалар, алар ипине дә менә тәнәфес вакытларында килеп ашханәдән алып китәләр. Андыйлар да бар. Әлбәттә, нәрсә генә сөйләсәк тә, ашау культурасы, туклану культурасы ул гаиләдән килә. Чынлап та безне менә дин белән катыштырып, ризыгыңны ашап бетермәсәң, бәхетле булмассың. Ризыгыңны ашап бетермәсәң, кияүең ташлап китәр. Менә шулай иттереп, кечкенәдән инде әзерләгәннәр. Хәзерге балаларны аның белән генә тәрбияләп булмый. Нәрсә дип әйтте миңа? Минем улым менә аша бетермәсәң бәхетең кала дип әйткән иде. Минем балалар бакчасында калган бәхет инде дип әйтте. Шуңа күрә алар хәзер озак уйлап тормый. Әлбәттә, моның өстендә эшләргә кирәк. Бу инде әти-әниләр бурычы, бу класс җитәкчеләр бурычы. Аннан соң безнең технология дигән фән бар бит инде. Менә без монда да балаларны дөрес итеп өстәлне, табынны әзерләргә, дөрес итеп ашарга, пычак һәм инде шәнечке белән ашау культурасын өйрәтәбез. Әлбәттә, менә ризыкның кыйммәтен балага аңлатырга кирәк гаиләдә. Менә бу сорауны без Син Петровичка биреп карыйк. Мәктәптә менә әхлак дәресләре дибез без, бу әхлак дәресләрендә ризыкка карата мөнәсәбәт темасы кузатыламы? Ризык темасы ничек тә булса? Менә узган уку елыннан башлап мәктәпләрдә һәр дүшәмбе иң мөһим мәсьәлә турында сөйләшәбез дигән чаралар үткәрелә. Разговор аважны. Менә шул дәрес дип әйтик, моны мәктәптән тыш, сыйныфтан тыш чара дип әйтикме? Шул класс сәгате дип атала ул бездә. Сыйныф сәгате түгел ул. Сыйныф сәгате түгел. Ул менә дүшәмбе көнне үткәрелә. Мәктәпләрдә дәүләт әлемнәрен күтәргәннән соң шушы дәресләр башкарыла, үткәрелә. Менә шул дәресләр вакытында әлбәттә ризык турында дәресләр дә бар. Бар. Ризык турында. Укытучыдан тора. Менә укытучы әйтсә, ничектер шелтә белдерсә, кисәтү ясаса, ул вакытта балалар тыңлый. Инде укытучы аны күрмәсә, балалар билгеле аның турында уйламыйлар. Бездән балаларны швед өстәле системасы үткә башлыймы? Моны ашып килә, моны ашып килми. Моңа да озак калмады буга инде. Аннары ашау культурасы дигәннән бала көн озын берәр нәрсә ашап тора хәзер. Менә килә дә өстәле без бит инде мул, анда печеньесы да, конфеты да бар, башкасы да, шулык яшелчәсе дә, җиләк җимеше дә. Һаман ашап тору ул зыянга түгел микән? Алай бу дөрес түгел. Алай ашау ул ашказының трактның бер туктаусыз эшләргә мәҗбүр итә. Ферментларына, сокларына артык итә һәм күптән ул рефлюксларга, функциональ нарушениеларга, инсулин резистентностька китерә, хроник авырулар башлана. Шуңа күрә режим и интервал булырга тиеш. Ачлык хисе белән ашарга кирәк. Ашсын килгәндә, димәк. Балага аңлатырга кирәк. Ашсын килә, ашсын килмәгәндә, ашарга тырышма. Шулай аңлатырга кирәк булып чыга. Рекламаларга тәмгә Ченалар һәр вакыт ашысы кирәк. Һәр вакыт. Менә сез авырулар дидегез, бу авырулар нәселдән күчергә мөмкинме? Юк, нинди авырулар белеп китик әле башта. Нинди авырулар белән еш мөрәҗәгать итәләр? Авыру баланың яшенә бәйле. Менә кечкенә чакта иртә яшьтә инде 1-2 яшьлек балада, балалар бакчасы балаларда, анда күбрәк функциональ авыру бар. Функциональ авырулар ул симптомнар бар, аңлата, ләкин воспаление организмда юк әле. Кырсак авырту, кысау, эш китү, ләкин воспаление организмда юк, и бу этапта без процессны туктата алабыз. Рационны үзгәртәбез, туклану һәм
авыру бетә, если придерживаться. Ләкин вот өлкән балаларда, мәктәп укучыларда, аларда инде күбрәк воспалительный авырулар бар. Гастрит хронический, холециститы. Монда иң мөһиме стрессовый фактор да, вот нәселдәнлектән килгән предрасположенность. Менә безнең миндә стимәре үзебезнең күзәтүләр буенча чынлап та гастритның яшәрүен сизәбез. Бу бит инде балалар һаман коры ризык ашарга теләкләре. Шуңа күрә без һәр вакытта әти-әниләргә әйтеп торабыз, бала җылы ризык кабул итәргә тиеш. Менә ул гастритның яшәрүе, чөнки менә дәресләрдә дә сорыйм, балалар шулай дип җавап бирәләр. Бу бик борчый безне әлбәттә. Булырга тиеш түгел. Семен Петрович, шилтәләрне еш белдерәләрме ата-аналар мәктәп ризыклары буенча, ризыгы буенча, мәсәлән, шул күтәреп киттек салкын ризык, башкасы. Беләсез бит, 2020 елны Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы каршында ата-аналар советы оештырылды. Бу ата-аналар советы республика күләмендә эшләп килә һәм аның составында һәр 45 муниципаль берәмлектән вәкил бар. Шушындай ук ата-аналар советлары муниципаль берәмлекләрдә дә бар. Менә аннары мәктәпләрдә бит әле ата-аналар комитетлары да бар. Менә әйттеләр бит инде мәктәпләрдә рационны да тикшерәләр, күләмендә тикшерәләр, бирелә торган ризыкның кайсы вакытта бирелүендә, хәтта әти-әниләр аның әзерләү процессына кереп карый алалар. Һәм вердикт нинди? Үзгәрешләр күзгә карап бар. Азайды. Менә риза булмаучы әти-әниләр, мин үземдә чыгып әйтәм, алар бик азайды. Менә чөнки безнең исбатлаучы көндәлегебез бар. Анда язылып барыла ризыкның сыйфаты, аның җылымы, салкынмы булуы, һәм менә шушы әти-әниләр контроль булдырганнан бирле инде ниндидер ризасызлык белдерүче әти-әниләр юк дисәк тә булаймы, Семен Петрович? Соңгы сорауны Шулпан ханым сезгә бирәбез, табиб буларак. Менә баланы дөрес тукландырырга теләгебез бар бит инде әти-әниләрнең, нимә? Әгәр дә бала ашыысы килмәсә, ашатмаскамы? Гомумән сездән киңәшләр, бер-ике киңәш бала ашатуда, баланың дөрес туклануында. Бүгенге көндә безнең менә нарушение пищевого поведения дигән яңа диагноз барлыкка килде. Бу инде баланың менә ярмагына ашый, яки анда күпмедер аксым гына ашый. Без мондый балалар белән эшлибез. Менә безнең Шителдә эшләүче коллегаларыбыз безгә килделәр һәм лекция укыдылар. Бездә дә андый отделениялар бар ди, һәм біз андый балаларны җыябыз дагын һәм аларга менә иртәнге ризыкны бирәбез ди. Ашамадыгызмы? Ярар, барыгыз, уйнагыз. Төшке ризык бирәбез, ашамадыгызмы? Ярар, уйнагыз. Кичке шулай ук менә без алар белән шулай итеп бер төрле типтагы ризыклар бирәбез ди һәм аларга менә бүтән шушы әйтеп үткәнчә инде фастфудлар менә көне буе печеньелар да юк, конфетлар да юк, менә шушы 4 тапкыр ризык бирелә. Һәм без аларны шулай итеп менә ашау культурасына өйрәтәбез диләр инде. Һәм менә безгә дәгән киләләр, күп чакта әти-әниләр килә, мин баламны ашата алмыйм дип. Һәм менә бу баланы ашау культурасы без баланы 4 айдан ашата башлыйбыз. Без сорыйбыз, сез кайчан бирдегез бу балага ризык, ничек бирдегез, нигә моны бирмәдегез? Менә әти-әниләр киләләр дә, менә мин ул бала ризыгын ашап карадым, ул бит тозсыз, аның бит шикәре юк. Мин аңа тоз салдым, әз генә шикәр салдым. Менә шушыннан башлана. Барысы дагы гаиләдән килә. Һәм без балаларыбызны дөрес тукланырга өйрәтергә тиешбез һәм үзебезне үрнәк итеп куярга тиешбез. Танылган татар мәкален үзгәртеп ашаган балада өмет бар диясе килә. Ашык, балаларны ашатык, әмма ләкин файдасын белеп, аңлап, шамасын белеп һәм әлбәттә ризыкка кадерне аңлатып. Әйе, менә шамасын белеп дигән сүзләрдә тукталасы килә. Исән-имин булык, сау-сәламәт булык. Сау булыгыз, таяныр нокта һәр вакыт бар. Рәхмәт сезгә.